14 декабрь күренекле башкорт шагыйре мәгърифәтсе Мифтахетдин Акмулланың туган көне. Был көн республикабызда башкорт теле көне дип билдәләнә. Шул уңайдан бүген Мурак авылының Күгәрсенкәй балалар баксаһында башкорт теле көненә арналган байрам сараһы булып узды. Балалар баксаһында байрам мәле сарага арнап эшләнгән махсус музей мөешеннән үк башланып китте. Бында башкорт халкының булмышы, гореф-гадәттәре, аш-һыудары урын алган. Колас ташлап яткан аю тиреһе генә ни тора. Тамашага килгәндә балаларды тәрбияселәр ысын күңелдән әзерләгәндәр. Балалар был көнде йырланы, бейене, әкияттәр һөйләне, хатта борынгы инструменттардан торган ансамбль төзеп сыгыш яһанылар. Башкорт теленә арналган байрамда Күгәрсенкәй балалар баксаһының бар коллективы катнашты. Тәрбияселәр, аш-һау бешерүселәр, ата-әсәләр һәр береһе сарага дур көз һалган тиергә була. Балалар баксаһы мөдире Алһау Хәйбуллина әйтүенсә, буның иш юла байрамдары уларда еш күренеш. Асылда башкорт теле көне ел һайын 14 декабрьдә билдәләнә. Күренекле мәгърифәтче, шагыйрь, яктылык йырчы Мифтахетдин Акмулланың туган көне башкорт теле көне дип кабул ителде. Безнең балалар баксаһында ла 3 төркем башкорт төркеме эшләп килә, һәм без ул төркемнәр менән төрле башкортча саралар үткәрәбез. Нардуган байрамы, Сөмбөлә байрамы, Кар һавына бару, башкорт гаиләһе көне. Был сараларның төп максаты балаларда башкорт телен өйрәнү һәм һаклауга кызыксыну уяту, халык йолаларына һәм мәдәнияткә һөю тәрбияләү, тарихи мәдәни йолаларда һаклау, ата-әсәләрдә башкорт телен һаклауга һәм өйрәнүгә ялеп итү, балаларның иҗади һәләтләрен асуга мөмкинлекләр тудыру. Бүгенге сара бәләкәйдән балаларга башкорт телен, йолаларын, йыр-моңын хөрмәт итәргә өйрәтә тиһәк хата булмас. Безнең районыбызда балалар баксаларында эшләп килгән башкорт төркемнәре быга асык металл булып кала.